Шулай ук безнең чит илдән катнашучылар саны әзрәк иде. Әйтәсем килә, елдан-ел бу үткәрә торган безнең олимпиаданың әһәмияте арта, катнашучылар саны белән дә, анда катнашкан регионнар саны белән дә, илләр саны белән дә. Дөрестән дә, бик зур әһәмияткә ия булган мероприятие дип әйтер идем мин, чөнки Туган телебезне саклау, татар телебезне саклау иң мөһим, иң проблемалы мәсьәләләрнең берсе булып кала килә, чөнки бөтен. Күңел түренә, дускаем, син уз, Күңел түренә, дускаем, син уз. Зарланасың да, моңланасың да, Булмаган чакта яныңда чын дус, Булмаган чакта яныңда чын дус. Дуслар кирәк, киләм дисең, Зур тул өстендә. Дуслар кирәк, дуссыз булмый, Бу дөньяда яшәп бөтенләй, Бу дөньяда яшәп бөтенләй. Дус, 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 мәңгелеккә дус, Һәрвакыт истә. Менә ул агглютинатив татар теле. Менә нинди матур тел безнең, әй бит. Хәзер, хәзер, хәзер концентрация таләп ителә. Күп итеп күкрәккә һава алдык та. Бик күп сорала һава. Канәгатьләндерелмәгез. Чыга чыга язды бит, әз генә калды. Эдуард, без сиңа ышанабыз, бөтен Казан сиңа карый. Шулай иттереп киттек. Канәгатьләндерелмәгән. Әйтеп бетер, әйтеп бетер. Кара урман бу, әйме? Әйдә, тагын бер мөмкинлек биреп карыйк Эдуардка. Канәгатьлән. Ул да аңлашылды, Эдуард. Бик зур рәхмәт. Так, сез миңа калса инде эшкәртеп бетереп, бөтен кушымчаларын үз урыннарына куеп бетергәнсездер, әйеме? Әйдәгез тыңлап карыйк әле сезнең версияне. Дип әйтте. Рәхмәт, бик зур. Так, ничә кушымча бар, санамадыгызмы әле? Әйдәгез. Канәгатьләндерелмәгәнегездән. Бер авазы төшеп калды. Бер авазы төшеп калды. Бәлки тагын да төгәлрәк интервью тапты Син бигрәк теге усал укытучы шикелле, Марсель. О, бәлки тагын да күңеллерәк рәвештә әлеге сүзне җиткерүчеләр Тыңлап була. карыйк. Ләкин Лиянеке тыңлап карыйк. Бәлки, бәлки текәем булдыра ала. Михаил, әйдә, бөтен өмет синдә, егет. Моның кадәр булгач та әйбәт бит инде. Михаил, бик зур рәхмәт. Ләкин шулай, тагын бер мөмкинлек, әйме? Илзия, шушы ук сүзне шулай ук бер сулыштан хәзер әйтеп. Беренче куплет бергә, дуслар. Күргән чакларымны хәбәр итмәсәм дә үзе белеп килә чын дустым. Ихластан сөенә хәлләрем яхшыга үз итә аны мине чын дустым. Киңәше акыллы, иң якыны дустым, рәхмәт сиңа, рәхмәт, чын дустым, яхшымы, яманмы, анда аңлыйсың, ярый. шушысы кольцо безнең. Һәм инде ни өчен монда Әтнә күренеше, Әтнә авылында Тукай 1907 елны Казанга кайтканнан соң үз шунда яшәсәк, һәм инде шушы сумма безнең кулда булса, ул суммага 33 сыер алырга мөмкин булган. Шулай булгачыннан бу инде гади атлар турында сүз алып барыла. Ә менә белсәгез сез инде, без инде тарихи чыганаклардан теге әйтергә кирәк, гаскәрләр өчен атлар җыйганнар Нижгар ярминкасыннан. Ул вакытта 1000 сум бик зур күләмле сум. Менә шулай булгач, мин сезгә әйттем бит инде 100 сум. 33 сыер алырга мөмкин булгач, бу турыда әйтелсе дә юк, нинди сумма икәнен. Шуңа күрә дә бу фата безнең шуның өчен куелды. Тукай Казанга килә. Һәм Казанга килгәннән соң менә аның даирәсен карагыз. Талантлы шагыйрьләр, язучылар, Тукай биек булса да, аңа юнәлеш биреп, аңа матди-рухи яктан ярдәм иткән шәхесләрнең исемнәрен атап китәм. Алар безнең Вафа Бәхтияров, Кәбир Бәкиров, Ибраһим Әмирхан, Фатыйх Әмирхан безнең һәм янәшәләрендә Сәгыйть Рәмиев, Дәрдемәнд безнең, Җамал Вәлиди, Гыйльметдин Шәрәф, Шиһап Ахмеровлар. Ни өчен Гыйльметдин Шәрәфне әйтәм? Беренче җыентыгын Гыйльметдин Шәрәф чыгара безнең. Менә, укучылар, 1907 елның шушы без әйтик иҗади, шушы иҗатына тукталык. Ни өчен? Без, без әйе, сезнең белән Россия Федерациясендә яшибез. Шул вакытта ук Тукай безнең, күрегез әле, шул вакытта да 1907 елда үзенең Китмибез дигән шигырен иҗат итә. Бу шигырь безнең. Өчен без Тукайны шушындый халәттә күрәбез. Беренче җыентык чыга. Ә Гыйльметдин Шәрәфкә милли җанлы, рухлы, рухы шулай итеп торган кешенең ничек инде Тукай ябык булган, замандашларының истәлекләре буенча, кечкенә генә чандыр гәүдәле булган, беренче китапка, җыентыкка мондый Тукай берничек тә бармый. Менә болай итеп аны фотога төшергәннән соң ретушируют, короче говоря, сез аны аңлыйсыз. Карандаш белән борынын матур итеп ясыйлар, башын әзер түгәрәкләп, менә мондый Тукай килеп чыга, дип безнең әйтелә бу фотода. Ләкин без татар милләтеннән булган һәм гомумән безнең шушы милләтпарвар җаннар һәм бөтен төрки-татар дөньясы өчен Тукай шушы булачак ул. Без бу Тукайны берничек тә кабул итә алмыйбыз. Тукай булса да, менә ул шушы булып калачак. Чөнки бөтен җирдә сезне шушы Тукай сәламли. 1909 унынчы ел иҗатына аяк бастык һәм иҗатына мөрәҗәгать итик. Күп сөйләмичә, аяк астына нык басыйм. Чөнки мин анда йомшаклык күрәм. И үлем, мин синдә хәсрәт вә бер шатлык күрәм, ди Тукай. Бигрәк тә менә бу чор иҗаты безнең өчен бигрәк тә кызыклы, кызыклы түгел, фаҗигале. Ярослав, Әлеге Ярославның исеме белән бәйле. Рус әдәбиятының энҗе бөртеге булган Игорь фольклорында Ярославль табылган. Ярославль рус шәһәре. 2010 елның сентябрендә шәһәр үзенең 1000 еллыгын билгеләп үтте. Әтнәле елларда шәһәр берничә. Эшләрне оештыруда җитәкчебез Хәсипов Ясәви Тагир улының тырышлыгы бик күп. Ә мин Нырга 2015 елда килдем. Авыл эте Акбай спектаклендә катнаштым. Ассамблея үткәргән концертларда чыгыш ясыйм, Сабантуйларда җырлап биим. Күптән түгел Нәни татар гүзәле бәйгесендә катнашып, Гран-прига лаек булдым. Татар телен өйрәнергә мәктәпкә йөрим, бик яхшы итеп татарча сөйләшәсем килә. Ана теле проекты да миңа таныш. Язгансың ул? Кыйсса Йосыф. Йосыф вә Зөләйха. Инде ничәнче елны язганы турында сорамыйм мин сездән. Исегезгә салып куегыз, 1212 елны язган әсәр әлегә чаклы халык истәлегендә. Хөрмәтле кунаклар, хәзер ул якта Казан арты мәчете, ислам динен кабул итүнең 1000 еллыгы дип аталган мәчет. Ул 1929 нчы елны төзелде, ә 1932 елны ябылды. Монда училище менә бу мәчет менә Кабан арты мәчете. Һәм халыкка 1996 елны кире кайтты. Кайчандыр бу урамның исеме Соколиный дип аталган булган. Монда бик күп бөркетләр яшәгән, шуңа күрә бу шәһәр кырые. Тирә-якта авыллар булган, әйтеп торам, менә сул якта кала Кулмәмәт авылы, татар авылы, уң якта кала урысларның Архангел авылы, авыл шәһәр тирәсендә. Алар икесе дә инде 1890 елны Казанга кертелгәннәр. Казанның генераль планы төзелеше нигезендә алар Казан шәһәре эченә кертелгәннәр. Хәзер бистә дип атала ул. Бистәләр. Казан тирәсендә йөзгә якын бистә булган. Суны ташыган да ташыган, ә төпсез кисмәк, билгеле, тулмый, ди. Түгәрәк айлы якты төн булган. Кызның бу кадәр җәберләнүен бөтен галәм күзәтеп торган күк булган. Һәм, ниһаять, Зөһрәне ай кызганган да, Шәһәр. Хәрәкәттә бәрәкәт диләр. Бу әйтем бигрәк тә шәһәргә туры килә. Биредә хәрәкәт итмәсәң, бәрәкәткә ирешә алмыйсың. Шуңадыр да шәһәр бер тик тормый. Ыгы-зыгы, шау-шу, йөгереш. Мөгаен, биеккәрәк менеп карасаң, безнең шәһәр кырмыска оясына охшап калыр. Бу зур шәһәрдә 100 төрле милләт вәкилләре иңгә-иң яшәп, гореф-гадәтләрен, йолаларын, телләрен онытмасмы? Бер заман туктап күккә карармы бу шәһәр? Меңләгән йолдызлы күк рәсеменә сокланырмы? Айдан суга төшеп килгән Зөһрә кызны күрерме? Җыен.